Байлар башкортларның иң борынгы ыруларының береһе. Уга ык буе башкортлары карай, байлар ыруының тарихи асаба ирләренә хәзерге Ярмәкәй районы авылларының биләмәләре инә. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы байлар ыруы хакалы туган якты өйрәнүче Рафаил Абдулов. Һаумыгыз. Рафаил Әнвәрович, шулай итеп якынрак таныштырһагыз иде, кемдер ул байлар ыруы, уларга кемдер инә һәм Ярмәкәй районының кайһы авылдары карай? Мин Торказа авылынан, Ярмәкәй районы Торказа авылынан. Байлар ыруы дип үзең генә үзеп кенә әйтеп булмай. Асфандияровның безнең ачкан китапларында история башкирских сел Башкортстана да безнең документлары бар, 1782 ел белән алар күрсәтелгән. Онда безнең авыл, Торказа авылы язылган. Кыр елан волосы, оннан өтер куелган да байлар волосы диелгән. Башта бу вакытка чаклык безнең ачылган документлар буенча бит инде оннан аның 3 документ ачкан ул, бер икенчесе 1793 елгы, онда да шулай ук кергән. Шуннан соң 1838 елда шулай ук язылган. Кыр елан волосы, байлар волосы дип. Безнең авылдан чыккан историк, укытучы Аминев Талгил Исмагилович дигән абый инде, ул историк, ул краевед, ул Беләбәйдә педучилищеда бик озак еллар укытучы булып эшләде. Аның язган язулары буенча ул кыр елан нар булгачтан, шуннан байлар сүзе дә чыккач, байларны ул үзе тарихларын өйрәнә башлаган. Байларның тарихларын өйрәнә башлаган. И безнең авылның, менә мин сезгә күрсәтеп итәргә әйтәм инде, авылның тарихы безнең язылган. Бу үзебезнең авыл музеенда сакланган язуларның монда языла. Авыл барлыкка килгәндә, авылга килә 2 башкорт языла бит инде. Оларның исемнәре Ырыс белән Тырыс дип язылган. Монда. Шуннан соң һаманда эш барышында кешеләрдән сорашалар, кемнәр алар, ничек алар. Шушында Ганиев Лотып дигән абый сөйли, үзе китапны күргән, шәҗәрә китабы. Шәҗәрә китабы тышланган булган тире белән язылган, шәҗәрә түгел, ше белән чәҗәрә дип язылган. Менә шу китапта 2 ботак тиелгән. Бер ботакта Ырыс төшерелгән. Менә монда да күрсәтелә ул балалары белән. Икенче ботакта безнең Тырыс төшерелгән балалары белән, 8 баласы белән. Димәк, ошо 2 бер туган башкортлар нигезләнгән. Һәм авылда ул ничә еллар була? Бу безнең бит инде беренче Асфандияровның ниләренә караганда, документларына караганда, соңнан менә безнең чыкты китап Башкирия Ермекейский районы. Бу 2019 елда. 19 елда чыккан китапта Асфандияровның бөтен тапкан язуларын яңартып, менә шу Академия наук зур эшләр башкарып, яңа документлар күрсәтелгәндә, онда да 1782 ел күрсәтә. Беренче документ ясак башкортлары безнең авылга кертәләр, ясачные татары дип безнеңчә. Дә җәяшенә алып куйганнар Казан татарлары дип. Менә шу документ күрсәтә беренче, а моңа чаклык бит инде авыл булган булар кергәнче. И менә шушы күрсәтелгән документта әйтелгән, татарларны кертәбез, үзебезнең җирләргә, үзләренең җирләре күрсәтелгән. Буны һез үзегез касан ныклап, буны ошо туган якты өйрәнүмен мавыгып киттегез. Нимә сәбәпсе булды һәргә? Сәбәпче булды. Мин үзем гомер буе шофер, водитель дә бит инде булып эшләдем. Семьябыз бар үзебезнең. Шуннан балалар үсәләр бит инде. 30-90 елларда менә башкортлар, башкорт теле, башкортлар ничектер күтәрә башлады. Ул теманы күтәрә башлады. Балалар кайталар да, безгә әтием мәктәптә шәҗәрә төзергә куштылар. Шәҗәрәне өйрәнүдән башланды. Шәҗәрәне өйрәнү электән инде булай әйтем белән генә белә, язып түгел. Шуннан Мин әкренләп өйрәнә башлаган, бәрәкәт, минем белем бит бик әз дип уйлыйм. Шуннан
иптәшем библиотекада эшли, шушы ниләр буенча нинди материал бар? Асфандияровныкы алып укый башлагачтын, укыган сайын материал күбәя, орта кызыксыну арта, әкренләп оска төшәбез дә. Менә шу елларга барып җитәлдек. 1782 елдагы Йосаба башкортлары татарларны, Казан татарларын кертүгә имза томга куйганда, минем элекке бабам Якуб Сапиковның томгасы тора. Шунга барып җиттем. Шуның белән мин буынығыз асыкланығыз килеп сыга. Тиештеге җидегенә түгел, 10 буынга тиклем асыкланығыз. Тиклем ашыкланды. Әле иптәшләр безнең академия наукадан ярдәм итсәләр, мин тагында алгара китәрмен дип 15-16 буынга тиклем барып бетер һәм авылның тарихын да төпкәрәк төшеп өйрәтү мөмкинлеге бар. Ысынлап әлеге вакытта Башкортстанда авылларның 300 еллыгы, 250 еллыгы үткәрелә. Әмма уйлап караһаң, был бит авылдар буштан гына барлыкка килмәгән, уларның борынгырак тарихы бар, шулай бит. Бар. Бuna һеҙҙең ырыуҙың, Йылан байлар ырыуының тарихи шәхестәре, батырҙары кемдер? Әзерлейбез китап, энциклопедия деревень Байков, Чулпан, Тарказы, Атамкүл. Не 4 авылына әйтәм, теге өчесе, бөтенесе дә шу Торказы авылдан чыккан. Аның кызлары кебек бу авыллар. Шул Тарказы башкортларның ерендә урынлашкан авыллар. Урынлашкан авыллар булар, бөтенесе дә. Аларның язулары бар, аларның документлары бар, бөтенесе дә. Шуңа күрә менә шул нине алып, энциклопедия чыгарырга җыенганда бөтенесен дә карыйбыз бит инде. Материаллар безнең нык та күп җыелды. Шуңа күрә бер энциклопедия гына җыеп бетми, монда бөтенесендә документлар белән эшләгәндә безнең килеп чыкты, политический репрессияга килеп терәлдек тә үзе бер китап чаклык материал. Безнең бу тема менә кызыксынып киттек. Бу тема белән дә безнең районда репрессия вакытында 30-40 елларда 544 кеше репрессиягә эләккән. Шуның 26-сы атылган, 26 кешенең. Безнең ачыкланды, безнең авылдан, менә шу тагын 4 авыл дим бит инде, безнекеләр инде алар. 57 кеше репрессиягә эләккән. Шуның 4-се атылган. Абдулов Насир Гани улы. Һеҙҙең затығыҙ булып сыға шулай? Бу безнең зат. Кара, моның турында Имай Насри безнең бит инде язучы. Моның китабы бар, Күдәй дигән романы Имай Насриның. Шул китабында язган ул. Менә шу безнең Абдулов Насир турында язган бит инде. Шунда язылар, шушы китаптан алынган сүзләр буенча язылган Абдулов Насир укыган бергә Заки Валиди белән бер мәдрәсәдә. Укып беткәч инде образование менә безнең нидән бит инде ФСБдан алган документларда язылган, моның национальность Башкириян язылган, билеме средний, ул вакытта средний билем, бик зур дәрәҗә булган бит инде, а профессиясы мулла дип язылган. Мулла. Шуннан олар бергә Заки Валиди белән таныш булгачтын бит инде, безнең Заки Валидиның правительствосы булган бит инде Стәрлетамакта үзенең хаты белән Торказыдан чакыра ала Абдулов Насирны. И Күдәй кантонына военный комиссар итеп куя. Ул шунда менә революция вакытында военный комиссар булып йөрә. Без менә җомга көнне бит үткәрдек, День памяти жертв политических репрессий дибез бит инде. Менә шу эшләгән ниләр бар. Бу егетләр генә түгел, мәктәптәге калган бала-чагалар да килеп керде, утырдык. Нидә ул авыл библиотекасында үтте. Безнең бу чара баштагы бәлә кирәк бала-чагалар көлеп утыралар, бер-берсенә шаярырга. Шуннан соң әкренләп без сөйли башлагачтан, аңлата башлагачтан, бөтенесе уеннарын оныттылар. Шулай итеп күзләрен зурайтып безгә карый. Күзләре янып китте балалар. Шулай итеп тыңладылар. Олар битараф түгелдер дип әйтәсем килә мин. Афарин әйтергә кирәк һәм балаларга алар. Шулай гына дип Рафаэль Әнвәрович, буны әлеге вакытта Рәсәйдә халык итәбен алу кампания бара, бик мөһим иҗтимагый сәяси кампания. Авылдашларыгыз был сарала нисек катнаша? Мөһимлеген аңлаймы авыл өчен, гомумән республика өчен? Халык аңлайды дип уйлыйм. Олар катнашалар. Безнең авылда исәп алучылар йөри. Юк, мин катнашмыйм, юк, мин бармыйм,
или юк, мин сезне кертмим, диючеләр юктыр. Андыйны Авыл халкы яуаплы был яһәттән, ишеткәнем булмады. Яшьрәкләр бит инде, безнең яшьрәкләр хәзер электронный вариантлар күп бит инде. Кем госуслуга, кем ничек алай, шулай үтәләр бит инде. Менә миңа исәп алу башлангачтан инде әкренләп беленә бит, мин авыл тарихын өйрәнәм бит инде. Без кемсең дип сорыйлар. Без кемсең дип язарга безне сорала бит инде, национальностьта сора. Нимә дип җавап бирәһегез? Мин әйтәм, без кыръелан башкортлары, вотчинниклар без, осаба башкортлары, кыръелан, әле өйрәнеп бетелмәгән, біз может бойлардыр, но без башкортлар димен. Безнең сөйләшү нишләп татарча, безнең сөйләшү татарча түгел, безнең сөйләшү северо-западный диалект, ыкның өске ягындагы безнең сөйләшү говор дип әйтәбез инде без. Дип аңлатам инде буларга. Безнең авылда бит инде башкортлар иш община. Башкортлар, Казан татарлары типтәрләр. Үч кеше сөйләшеп торганда, шит авылдан кеше килә икән, ул әйтә: "Син башкорт, син татар, син Казан татары бит. Ә син типтәр" дип әйтәшләр. Значит, безнең сөйләшүдә үзебезнең үзенчәлек булган. Барыбер да татарлар белән башкортлар ниләр сөйләшү аерылып торган. Ә мәктәпләрдә бит инде мин алдан әйтеп үтү буенча, безнең башкортча литература булмагачтан, Татарстан бу өлкәне каплады. Бездә без укыдык, менә мин үзем укыганда, Татарстанның Казан нәшриятендә чыккан китаплар белән. Туган телне безнең татар теле дип укыттылар. Без Габдулла Тукайларны укыдык. Татар телен укытырга килгән укытучылар, олар инде соңнан безнең яшьтә уже институт битереп кайттылар. Олар үзләренең эшен бишлегә эшләгәннәрдер дибен. Без чак кына башкортча сүз ышкындырсак, утыр икеле, ничек син башкортча сөйләшәсең? Татар телендә андый сүз юк дип. Шуңа күрә күп халык туган телен татар теле дип үскәч, үзен әле дә татар дип белә. Әлеге нидә авылда 95. Әмма әгәр дә һеҙгә һорау менән киләләр икән, мин кем дип, тимәк, уйланаһы урындар бар һәм кызыкһынып үзеңдең шәҗәрәңдә тарихи тамырларын да өйрәнер өсөн сәбәп бар. Мин менә шулай шикләнгән кешеләргә ярдәм итәргә мөмкинчелегем дә бар, ярдәм дә итәләм. Һәм белем дә бар, иң мөһиме шулай. Нидә, менә булган, ачылган безнең китаплар буенча, документлар буенча, ревизийский сказкалар буенча, перепислар буенча бөтенесен карасак, нинең бер 7нче буынга һәркемнең менә миңа ышанмыйсың икән, моннан карап үзеңнең кем икәнен бел дип әйтерлек мөмкинчелек бар безнең. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Уңыштар теләйбеҙ эшегеҙҙә. Рәхмәт. Үзегеҙгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле тамашасылар, без башҡорттарҙың байлар ырыу вәкиле, Йәрмәкәй районынан туған яҡты өйрәнеүсе Рафаэль Абдуловна һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.